тарадыган балалар бакчасында сезне котларга һәм инде каршы алырга без бик шат. Зөһрә Фәритовна турында инде сез беләсез, яшь булса да җитәкче, нәкъ менә аның эшли торган вакыты, аның эшли торган вакыты дип нәрсәгә дип әйтәбез, чөнки монда салынган аның нигезенә. Безнең бу балалар бакчасын төзегәннән башлап инде үзгәртеп бетергәнчә кадәр Зөлфирә Фасыйевна җитәкчелек итте. Балташ балалар бакчасына омсудан аны махсус шушында балалар бакчасы төзелгәндә менгереп, әйдә, син балалар бакчасы мөдире бул, башлап чыгарсың дип, шундый зур ышаныч белдереп китергән яшь кыздан менә Зөлфирә апабыз инде бүгенге көндә шушы районыбызның Ак Калфак оешмасының җитәкчесенә кадәр килеп җитте. Озак еллар әйткәнемчә шушы балалар бакчасын җитәкләде. Ул җитәкләгән чорда монда республика, Россия күләмендәге семинарлар булып үтте. Һәм инде Каюм Насыйри премиясе алуы да бу балалар бакчасының зур нәрсә турында сөйли. Бүгенге киңәшмәнең, семинарның төп максаты сезгә әйтелде инде. Менә бу балалар бакчасында бара торган